Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шоуда коронавирус юктырган 2 кеше исәпләнә. Татарстанда тәүлек эчендә яңа очраклар теркәлмәгән. Вирус белән көрәш ничек алып барыла? Кибеттә йөрү куркыныч. Азык-төлеккә алдан заказ бирсәң, кибетчеләр үзләре пакетка җыеп бирә. Супермаркетларда яңа алым куллана башладылар. Шалуда коронавирус инфекциясы белән авыруның икенче очрагы теркәлде. Россиядә соңгы тәүлек эчендә 35 төбәктә 302 яңа очрак ачыкланган. Шулай итеп, илдә авыручыларның гомуми саны 1836-га җитте. 9 кеше вафат булды, 66-сы сәламәтләнде. Шалуда коронавирусны таратмау өчен чаралар һәм зарланган кешеләрнең торышы турында хәбәрчебез сюжетында. Коронавирус инфекциясы белән зарарланган икенче шәһәрдәшебез Европадан кайткан. Ул хәзер югышлы авырулар хастаханәсендә. Хәле канәгатьләнерлек температурасы юк. Аның белән элемтәгә кергән барлык кешеләр тикшерелгән. Коронавирус инфекциясы таралмасын өчен шәһәрдә профилактик чаралар күрелә. Халыкка урамга чыкмаска киңәш ителә. Большинство людей в Набережных Челнах серьезно восприняли эту информацию об угрозе коронавируса и действительно находятся дома. Есть часть людей, которые еще не поняли, что происходит. Мы бы хотели еще раз на это обратить внимание, что те, кто не верят в то, что происходит, и то, что это действительно опасно, могут заплатить своей жизнью. Поэтому еще раз всех убеждаем находиться дома. Балаларга килгәндә укучыларның каникуллары 5 апрельгә кадәр озайтылды. Оннан соң алар дистанцион режимда укый башлаячак. Ата-аналарның балалар бакчалары эше буенча сораулары аеруча күп булды. Россия президенты Владимир Путин тарафыннан бу атна эшләми торган дип игълан ителсә дә, балалар бакчалары дежур төркемнәр белән эшен дәвам итәчәк. Шалының 34800 бала арасыннан 997се дүшәмбе көнне балалар бакчасына китерелгән. Это дети тех родителей, которые, работают, которые обеспечивают жизнедеятельность и безопасность нашего города. Это дети медиков, полицейских, это сотрудников каких-то коммунальных служб. В каждом детском садике, в каждом, повторюсь, работают дежурные группы. То есть это однозначно, вне зависимости от того количества детей, сколько туда приведут. То есть одного ребенка приведут, с одним ребенком эта работа будет проводиться. Соңгы тәүлектә шикләнгән чаралар нәтиҗәсендә Татарстанда коронавирус юктыруның яңа очраклары юк. Республикада әлегә 14 авыру исәпләнә, берсе терелгән. Эльвина Андрова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Урамга пенсионерларга гына түгел, калган гражданнарга да чыгарга киңәш ителми. Карантин ул ял итү өчен түгел, өйдә утыру өчен кертелде. Җәмәгать урыннарында шул исәптән кибетләрдә дә мөмкин кадәр азрак вакыт үткәрергә кирәк. Илнең кайбер зур сәүдә шелтәрләре азык-төлекне өйгә китертү хезмәтен ача. Шалы кибетләре ничек эшли? Алдагы сюжетта. Кибетләрдә халык күп, шәһәрдәшләр азык-төлек сатып ала, кирәкле товар запасы булдырырга тырыша. Әлеге кибетләргә заказ биреп, азык-төлекне өйгә китереп бирү хезмәте юк, әмма ләкин зур кибетләр бу хакта уйлый башлады. Шул супермаркетларның берсендә телефон аша кирәкле товарларга заказ ясарга була. Покупатель озвучивает, заказывает товар. Администратор, принимая заказ, к оговоренному заранее времени собирает данный товар. Покупатель подъезжает в магазин на отдельной кассе, отоваривается и уезжает из супермаркета. Таким образом, он проводит наименьшее количество времени в магазине. Товарны кассада чиратсыз гына җыеп бирәләр. Бу сатып алучылар белән контактка кермәскә булыша. Шәһәрдәшләр телефон аша беренче кирәк-ярак товарларына заказ бирә. Покупатели чаще всего заказывают это продукты питания: гречка, рис, макароны, молочные продукты, молоко, кефир. Также они заказывают фрукты, овощи, лимоны, мандарины, апельсины. Кибеттә профилактиканың барлык чаралары да кулланыла. Супермаркетларда сатып алучылар өчен дезинфекция чаралары, үз-үзеңне инфекциядән ничек саклап калу буенча киңәшләр белән төрле брошюралар каралган. Антисептиктан кибеткә кергәндә һәм чыкканда теләгән һәркем дә файдалана ала. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Өлкән яшьтәге гражданнарга коронавирус тизрәк югарга мөмкин. Иммунитеты көчсез булгач, дәвалау да кыенрак. Пенсионерларга хәтта кибеткә яки даруханәгә бару өчен дә өйләреннән чыгарга киңәш ителми. Алар урынына моны иреклеләр үсеше үзәгеннән волонтерлар эшләячәк. Волонтерлар отрядында 18 яшьтән 50 яшькә кадәр булган шәһәрдәшләр азык-төлек һәм башка кирәк-яракларны сатып алыр алдыннан теләүчеләр билгеле бер әзерлек үтәргә һәм сертификат алырга тиеш. Волонтерлардан ярдәм алу
беру яки үзләрен ирекле ярдәмче сыйфатында тәкъдим итү өчен ялгыз пенсионерларга ярдәм итү штабына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Белешмәләр өчен телефон 71 64 95. Мы принимаем звонки, набираем волонтеров, проводим им инструктажи, обучение, выдаем им средства индивидуальной защиты, это маски, перчатки, антисептики. Волонтеров мы набираем через всероссийский сайт добро.ру. Там проходит онлайн-регистрация, и также там проходит онлайн-обучение. Волонтер пойдет в ближайший магазин, отправлять куда-либо далеко на рынок, либо в другом комплексе магазин мы волонтеров не можем. Шойлыда коронавирус инфекциясы таралуыны булдырмау буенча профилактик чараларны тәэмин итү максатыннан полицияның участокларында гражданнарны кабул итүне һәм халык алдында хисаплар үткәрүне вакытлыча туктаттылар. Шәһәрдәшләргә үз мөрәҗәгатьләрен язмача кагазда почта элемтәсе операторлары аша гражданнар һәм оешмаларның мөрәҗәгатьләрен кабул итү сервисы аша электрон формада җибәрергә киңәш ителә. 30 марттан 3 апрельгә кадәр Шолының барлык күп функцияле үзәкләре элегрәк кабул ителгән мөрәҗәгать буенча әзер документларны бирү өчен генә эшләячәк. Яңа документларны кабул итү булмаячак, гадәти режимда учреждениянең кул үзәге эшләячәк. Кызыксындырган сорауларны 8 843 222 06 02 телефоны буенча бирергә мөмкин. Россия Мәгариф министрлыгы коронавирус COVID-19 пандемиясы аркасында бердәм дәүләт имтиханын һәм төп дәүләт имтиханын үткәрү вакытын күчерде. БДИ тапшыру вакыты 8 июньдә, ГДИ 9 июньдә башланачак. Шулай ук Мәгариф министры хәбәр иткәнчә, ял көне дип игълан ителгән атна аркасында белем бирү оешмалары 30 марттан 3 апрельгә кадәр эшләмәячәк. Сүз балалар бакчалары, мәктәпләр, өстәмә белем бирү оешмалары, көллиятләр һәм техникумнар турында бара. Мәгариф министрлыгы мәктәпкәчә учреждениеләрдә ата-аналары өзлексез эшләүче оешмаларда эшләүче балаларны карау өчен дежур төркемнәр оештырырга тәкъдим итте. Шулай ук мондый төркемнәр гомуми белем бирү мәктәпләренең 1-4 сыйныф укучылары өчен оештырылырга мөмкин. Карантин белән бәйле рәвештә барлык җәмәгать урыннары ябыла. Шул исәптән шәһәр дельфинарийда тамашаларны туктатты. Бу үзе белән финансы ягыннан отышлы түгел. Дельфинарий җитәкчелеге үз хайваннарына ярдәм күрсәтүчеләрне эзли. Чөнки аларны көн саен карап тоту бик кыйммәткә төшә. Тулырак алга таба. Шәһәр дельфинариенда 6 дельфин һәм 4 диңгез мәчесе яши. Көн саен аларны тоту өчен 17 мең сумга якын акча китә. Дельфинарий шулай ук торак коммуналь хезмәтләр өчен түли бассейннарга тоз сатып ала. Уларның барысы да ай саен зур суммага чыга. Шуңа күрә дөньядагы соңгы вакыйгалар белән бәйле рәвештә дельфинарийга һәм диңгез мәчеләренә ярдәм кирәк. Мы традиционно предоставляем свои услуги для профсоюзных организаций нашего города и республики по посещению дельфинария по льготным ценам. И просим рассмотреть возможность, скажем так, внесения предоплаты за посещение в дальнейшем. Мы не можем кормить животных абы-кабы или урезать им рацион, в связи с тем, что животные должны получать определенный состав рыбы. Это морская, это сухая, жирная и белковая рыба. Дельфинарий җитәкчелеге электр өчен түләүләрне кичектерүне сорап хат юллаган. Ай саен ул 350 мең сум тәшкил итә. Моннан тыш тоз һәм балык белән тәэмин итүчеләрдән бурычка китерү турында сорарга туры килә. Дельфинарийга һәм диңгез мәчеләренә көненә 60 килограммга якын диңгез балыгы кирәк. В рацион дельфинов и морских котиков, которые у нас тоже здесь есть, в основном входит морская рыба. Морская рыба и кальмары. Туда может входить селедка, они очень сильно ее очень любят, терпук, горбуша, кальмары, еще раз повторюсь, навага, минтай им, в принципе, тоже очень сильно нравится. Разнообразие рыбы достаточно большое, огромное, я бы сказала. Самые взрослые животные, которые у нас здесь есть, оно получает 12 килограмм рыбы в день. Дельфиннар һәм диңгез мәчеләре проблемалар турында белмиде. Тамашачылардан ял иткән арада көн саен күнегүләр ясыйлар һәм трюклар башкаралар. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсенең мәгълүматы иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз. Закрыли курорты? Открывай Тарханскую. Тарханская 3. Уникальная минеральная вода из лечебно-оздоровительной местности, функциональное влияние которой подтверждено исследованиями. Классическая мебель стала доступной. Диваны от 49 тысяч рублей. Дом эксклюзивной мебели в ТРЦ Сити Молл, 3-й этаж, возле кинотеатра Синема 5. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.